Халкыбызның büyük җырчысы, bütün dünyaga tanылган, халкыбызның данлыклы улы Илһам Шакиров тумышы белән Яңа Бүләк авылында туып, башлангыч шунда. 52 елны 8-нче, 9-нчы, 10-нчы класста укыга ул килде Тирәнче тамакка. Авылда аның Шәрәфниса исемле, әнисенең сеңлесе безнең күрше, минем күрше, арткы яктан гына. Шуларда квартирада торды Илһам. Әйбәт укыды. Ул ничкә генә инде, шундый аламагына җарлы яшәделәр бит инде. Ялчан гына, читен сынып кенә сөйләшә торган, шул кадәр тыйнак, тыйнакның тыйнагы Илһамия. Ул заманнарда сугыштан соң әле радио только авылның уртасында баганада гына тора иде, табак радио. Но минем әти мәрхүм, аның инде ничектер менә үткән булганы, шул почтадан, койлардан тимерчелектән гына нидәлгән. Радио кертеп калдырган безгә өйгә. Бездә радио бар. Шуңа күрә сугыш елларында менә кич белән бигрәк тә бөтен урам безгә кирип тулады өйгә. Хәдичә радиодан ни хәлләрендә, сугыш хәлләре ничек, кайда сугышалар, кайчан җиңәләр инде, нәрсә дип әйтәләр, ни дип әйтә инде Левитан дип консультациягә киләләр. Бөтенесе дә шушы сугыш турында ниләрне тыңлап утыра торганнар. Илһам иртән сәгать 7-дән Татар радиосы сөйли башлый Казан. Кич сәгать 8-дә, кич белән башлый. Кирип, өстәл кырына монда утыра инде. Концертын, татар концертын тыңларга. Бөтен дөньясын онытып, гел шушы исенә кирип китеп, менә Рәшит Багапов ничек, Гөлсем Салиманова ничек җырлый, Зифа Басирова ничек җырлый, Усман Әлмиев ничек җырлый, бөтенесен шаккатыр итеп тыңлап утырадыр Илһам. Һәм үзенең репертуарына алып, мәктәп концертларында аны инде менә шунда, менә Рашидов район үзәге бит инде. Һәр көнне колхозчыларның председательләрен, авыл советларын, җитәкчеләрен җыялар, совещание уздыралар клубта. Шул совещаниедан соң безнең авыл ниләр инде, үз эшчәннәре, аларга бер ярты сәгать, бер сәгать концерт бирә. Мин дә шунда менә. Без шул концертларда Илһам белән бергә, менә шулай бергә утырып, итеп, концертда халыкка җырлар бүләк иттек. Икебезне дә